Менә җәмәгать агачлар, мәсәлән. Менә. Әгәр дә шул агач, аның янында тагы агачлар үсә. Әнә күрдегезме, менә тамыр. Янында ничектер кайсылары тамыр бирә. Шуның кебек тормышта да, мәсәлән, ата-анасы әгәр дә бер көч кодрәт бирсә балаларына, ул бара-бара ничектер инде әйтергә, үзен яхшы яктан күрсәтә. Мин нәрсә хакында сөйлим? Тәрбия, мәсәлән, мин мәсәлән Астраханьга барганда, шунда игътибар иттем, соңдан бигрәк тә кайткач, карыйм, менә мәсәлән, алар ничә дистәләр ел дәверендә милли аңны саклап килгәннәр. Мин үземне бераз әйтсәм, шәхси, мәсәлән, шәхсән диләрме, шәхсиме, безнең гаиләдә мәсәлән тәрбия булды, мин аның тәрбиянең кыйммәтлеген соңдан аңладым. Мәсәлән, университетта укыган чакта безнең курс, алар, мин бер генә татар булдым, ни барысы, анда башкортлар икәү иде, татар ул никтер менә булмады. Хатта бөтен факультетта күп булса 2,5 дисә дә була. Берсе анда булды Венера Хаматнурова, ул 3нче тапкыр укырга кергән, 2нче тапкыр уңышсыз булган. Шунасын ул хатта Казанга барган, анда яз көнне Весна факультет дигән шунда бездә уза, шул Казанга җибәргәннәр татар дип. Фәнни практик конференцияга шунда. Анда татарлар яулап алганда сорашалар татарча. Шулсы менә инде сөйнешле. Ал шунда торган, мин татарча белмим дип. Алар аны урышканнар. Шуңа булды бер тулай тракта тагы торды бер Фарида Шапаренко дигән, Фарида Анатольевна Шапаренко дигән. Әтисе инде күреп торасыз фамилиясеннән, әнисе татар, Фарида дип кушкан моны. Инде яртылай дисәң дә була, әллә тулысынча татар, мин аңын инде белмим. Һәм мин шунда курста миңа төрле милләт кешеләре булды, хатта безнең алар үз милләтен күрсәтергә уңайсызланып торадыр. Яһудилар күп булды, бик күп, мәсәлән, чуваш малайы булды. Тагы нинди аларны, я виноват. Тагыны белмәгәч, алар әйтмәгәч инде. Шунда нәрсәсе кызык, кызлар миңа, мин үземнең милли үзешчәнлекләрне күрсәтергә теләсәм, мәсәлән, анда бәйрәмләрдә җырларга, җыр башкарырга, мәсәлән, безнең тагы нәрсә инде шунда милли халкыбыз хакында сөйләргә, алар ваемсызлык күрсәтәләр иде. Кулларын селтәп, кайсы вакытта урысча әйтәләр, инде мин тәрҗемә итәм. Яри инде бездә бер нәрсә инде общность, нәрсә инде ул белмим. У нас единый общий советский народ дип әйттеләр инде. Алар инде тәрбия астында булганнар инде көчле. Мин аларны миннән күбрәк тәрбияләнгән, күбрәк белемләре дип, шуңа күрә аларга булай сокланып караган идем, алар милли яктан бик уңышка ирешмәгәннәр икән. Шул теге попугайны әйтәләр бит. Заученные нәрсә дип, фразы дип әйтәләр урысча. Шуны гел кабатлап алар шулай гел әйтеп торалар. Ничә еллар узгач без очраштык, алар инде үзгәргән. Анда үзгәргән инде.
Менә шул тамырын нәрсә әйттем. Мин гаиләдә безне тәрбияләделәр, чөнки мәктәптә тәрбияләделәр безне. Совет кешесе дип, ул бер телдә сөйләшергә тиеш дип, шулай. Өйдә тәрбия көчле булды. Беренчедән шул урыс телендә сөйләргә тыялар, сөйләшмә дип, мәктәптә урамда сөйләшерсең дип. Шуңа гел мәҗбүри без татарча сөйләштек. Шуның аркасында телне саклап калдык. Соңыдан инде һәр нәрсәнең син ул күпме мәсәлән файдасы соңыдан аңлыйсың. Шул соңыдан инде мин аны игътибар иттем инде. Менә мин шул гаиләдә тәрбия булганга күрә миңа соңыдан уңай булды татар телен өйрәнергә, чөнки нигезе булды. Хәзер менә кызганычка каршы безнең татарлар, алар кызыксынмый. Әле мәктәпләрдә дә таяк астыннан укыйлар иде. Кызыксынмый. Шундый нигилист дип әйтәләр. Бер ягыннан Тургеневны кусагыз. Тургенев инде ул татар канын барында, түрк каны бар. Базаров дип бушка атамаган иде. Алар уйлыйдыр, не кирәк безгә ул менә. Соңыдан менә чит илләргә баралар, туган телен белмәгәч, шунда алар инде үкенергә вакыт килә аларга. Кемнең бала чактан гаиләдә менә шул агачны күрсәттем, шуннан көч биреп торса, шул ана агач янында бүтән вак-вак агачлар үсеп килә бит. Шул кайсы вакытта бер тамырдан килә. Өлкән агач, өлкән дип әйтәләр инде. Казак арасында торгач, алар өлкәнне зур диләр, зурны өлкән диләр. Шуңа күрә инде зур агачтан анасымы булып чыга, ул суларын бирә, көчен бирә. Шундый менә гаиләдә шулай. Әгәр дә башта кеше балаларына шундый тәрбия, белем шундый бирсә, ул кеше бара-бара тормыштагы нинди җил көчле булмасын, анына каршы аның теленә, милләтенә, диненә, шул гореф-гадәтләренә ул чыдый ала. Бездә ул беренче урында уйлыйлар. Байлык кирәк, байлык кирәк, байлык кирәк. Акча, акча, акча. Кайсы вакытта байлык булса да, инде аны алыштырып булмый тәрбиягә. Менә шушы бина артында бер йортта бер дин әһле яши, ул теге кеше арасында сөйләргә ярата. Байлык бер айлык. Нугай кешесе инде ул. Татарлашып беткән. Байлык бер айлык, белем мәңгелек дип әйтә ул. Ярата шулай әйтергә. Ул ничә ел дәврендә татар дип йөртте үзен. Шунасын хатта без әле бер елны Кавказга барганда, ул юлда шул Астраханга шунда кирдек. Мен аны ничә елдан соң менә шул Астраханга барып кайткач, былтыр очраштым да сорадым. Без менә әйтәм барган идек бит вакытында. Ничә ел элек нигә Кавказга, шунда Астраханда бер мәчеткә кергән идек. Кайсы мәчет? Ул Нугай мәчете ди. Мен әйтәм, мин анда булдым бит. Менә хәтеремдә юк, кызганычка каршы. Хәтеремдә юк инде шул. Инде аны юбилей булган чакта туганнары килде шул яктан. Мин карап торам, алар йөзләре аерылып тора. Безне менә мәсәлән татар халкына әйтәләр бит. Берсе бәхәсләшә шулай инде. Авылына хатта күбекләр килә. Менә алар татардан калган, монголлардан калган ди. Кемдер авызынан күбек чыгып, без алар татар, без булгардан ди. Менә мин мәсәлән без 10 бала үстек. Шунда карарга була. Антропология дип әйтәләрме, нәрсәме? Мәсәлән, тар гына 100 мәсәлән, ул булгарга ашаган мәсәлән. Инде киң 100 булса шундый, ул инде монголмы, монгол түгел, татар, монгол түгел инде. Татарның нәселеннән килә. Шул менә нидә мәсәлән нәселдә буыннан буынга бераз кіріп китә.
Әни без мәсәлән, әни ул инде Татарстаннан, әни яктан килгән һәммәсе, шуңа туганнар һәммәсе шундый йөзе, Болгар йөзе. Ул 2-3 күпме әле шул Елизавета чорында Казан губерниясеннән аларны күчергәннәр, сөрелгәннәр алар инде, әйе. Ә менә бу әти яктан мәсәлән, ул аның атасы Минзәлә ягыннан мәсәлән. Анда икенче төрле йөз. Шул менә шулай нитеп, инде мин уйлап торам, шул ук фикер туганы, әтиник аның йөзе таргына шундый булган иде. Аның әнисе Казан астыннан. Шуңа күрә бу безнең бабай мәсәлән, Исрафил бабай мәрхүм рөхсәт булсын мәсәлән, ул аның киң йөзе булды. Бер уйласаң, бераз киңрәк. Шуңа күрә аның Одессада бер абыйбыз киң йөзле мәсәлән, шунасын менә авылда торган ие. Бер абыйбыз ул да киң йөзле шундый. Менә шул бер гаиләдә 10 бала һәр кайсы төрле минәзендә инде искә дә алмыйм. Игътибар итим, булай караганда йөзе аерылып тора. Менә шул, без тотынабыз менә. Син нинди, нәселең нәрсә, менә мин хатта куйган идем менә Астраханнан татарлар нәрсә инде Коръән укыттылар, шул берәүне искә алып инде шунда поминки дип әйтәләр урысча, шунда берсе Карагаш татарлары дип язып куйган дип шулай әйтеп. Инде Карагаш татарлары дип, Карагаш нугайлары, гафу итегез, Карагаш нугайлары шулай имеш менә монда утыра дип. Һәр кайсы үзенең фикере, һәр кайсы ничек тели шулай әйтә. Әле вакытында берсе булган бит, нәрсә дип бер кешесе беләсез бит, бер милләт, алар күп халыкларын татар дип атаган, шуннан киткән инде ул, әйе. Ул Кыпшак дип мәсәлән, безгә половцы дип. Ул бута бетерделәр тарихны. Хәзер менә мин инде аны киң күләмдә сезгә аңлатырга тырышсам, үзем белгәннән алып шул нинди белем бар. Ул инде вакыт сузыла, инде вакыт узакка китә. Шуңа күрә шуны белән хәзер тамамлыйбыз. Минем монда юлда килгәндә төрле берәү нәрсә комачаулап, монсы шуңа күрә тирән фикер миндә булмады, гафу итегез. Инде күзәтеп карыйм, халыкны кызыксындырса, бәлки ул темага әңгәмәне дәвам иттербез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.